чираттагы кытлау хатыбыз Кабат Зур Чиркли авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Гафарова Мәриям Фуат кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан улы Рәшид, килене Зөлфия, оныклары Камилә, Раилә һәм Арслан. Кызы Фәзилә, кияве Равил, оныклары Али, Ильяс, кызы Нурия, кияве Арслан, оныклары Алия, Ләйсән һәм Малика котлыйлар. Газиз әниебез бик күпләргә үрнәккә куярлык матур гомер юлы узды. 1976 елда кадерле әтиебез белән гаилә корып, бер улын һәм 2 кызын дөньяга китерәләр. Парлап гомер узарга озак туры килми аларга кызганычка каршы. 1993 елны мәрхүмә әтиебез вафат була. Ул бер ялгыз 3 баласын аяк өскә күтәрә. Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында эшли, аннары авылда колхозда хезмәт итә. Таң белән торып, төнлә ятып, йокы күрми, тынгы белмичә балаларым дип ахталып хезмәт куйды ул. Барыбызны да кеше итте. Улы тормыш юлына чыгарды. Хәзер инде 8 онык әбисе булып матур картлык кичерә. Әниебез табигатьне нык ярата. Урманда җиләк-җимеш, гөмбә җыярга сөя. Аның йомшак күңеле, җылы йөрәге бар тирә-юньдәге кешеләрне үзенә җәлеп итә. Ходай сиңа барлык яхшы сыйфатларны өйеп биргән. Сабыр, киң күңелле, юмарт, туган җанлы, ярдәмчел. Саны китсәң бик күп. Шуңа өстәп безнең өчен җир йөзендәге иң матур, иң чибәр һәм иң сабыр әнидәсин. Тормышыбызның кояшы, матурлыгы, бар яме ул син әниебез. Күп мәгънә сүзләр теләсәк тә сиңа аз. Бер көн тавышыңны ишетмәсәк йөрәгебез әрсезләнә, күңелебез нурсызлана. Һәр туар таң шатлыклардан торсын, сәламәтлек һәм бәхет телибез. Син әниебез тиңсез йылдызга, йылдызлар бит бер мәл атыла. Син атылмас, якты нурым минем, мәңге сүнмә, мәңге янгына. Таң җилләренең назлысын, җан тынычлыгы, шиксез бәхетләр, яхшы күтәренке кәеф, бәхетләргә чумылып, шатлыкларда йөзеп, алсу йөзең торсын гел балкып. Фәрештәләр сиңа юлдаш булсын, изге дуга йөртсен гомергә. Әнием, без сине бик каты яратабыз. Кырлар болыннардан шәшкә җыям, табигатьнең гүзәл бүләген. Әниемнең бүген туган көне, җырларымда изге теләгем. Якты бәйрәм бүген синең бәйрәм, күзләреңнән нурлар сибелә. Күңелебез әни синең белән генә гөлләр булып бергә үрелә. Акрын гына исә иртәнге җил, уйный нур тамчысы чыкларда. Һәр бер нәрсә бигрәк ямлы инде, әни янда булган чакларда. Шушы җырлы бүләгемә куштым, бар назымны, йөрәк җылымны. Шәшкә гөлләр, назлы сүзләр әйтеп, җырчы кошлар моңа кушылды. Хөрмәтле Мәриям Фуатовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Балалыкларыгыз юллаган матур җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булып, алда да яшәгез. Isen sağ yere değilsin, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, elimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Elimizge dileklerine
Sizlerge dip suzam Matur şeşek beyleme Men yaradan seni eni Kutlu bulsun beyreme Tuğan günün bilen eni Kadirlen berden bere Telimizge teleklerine Uzun bulsun ömrü Tuğan günün bilen eni Kadirlen berden bere